Символик ачкыч 6-нчы балалар сырхауханәсендә сабыйларны дәвалау өчен яңа юлларны да ача. Бу 4 катлы бинада хәзер аларның сәламәтлеген иң заманча технологияләр буенча ныгыталар. Ачылышында Россия сәламәтлек саклау министры белән Татарстан рәисе дә катнашты. Очень приятно, что сегодня детскому здравоохранению уделяется такое колоссальное внимание. Илебездә балалар сәламәтлеген саклауга зур игътибар бирелә. Бу бик тә сөендерә. Атна саен диярлек алар өчен тернәкләнү үзәкләре, стационарлар кулланышка тапшырабыз. Бүген заманча сырхаухана ачыла. Ул уңышлы эшләсен иде. Это один из объектов, который мы совместно с нашими федеральными коллегами реализуем в республике. Их достаточно много. Михаил Ильич, вот все ваши наставления в части работы, тех показателей, которые мы должны достичь, они будут обеспечены. Кунаклар сырхауханәдә булдырылган уңайлыклар белән дә танышып чыкты. Монда үзебездә җитештерелгән УЗИ, рентген, физиотерапия җиһазлары кайтартканнар, дәвалау физкультурасы белән шөгыльләнү бүлмәсе бар. Ашказаны, сулыш алу юллары авыруларыннан интеккәннәр өчен 10 урынлык көндезге стационар эшли. 125 табиб хезмәт куя. Собственно, поликлиника штатлары артты, оборудованиелар яңа килде. Һәрбер участковый врач үзенә отдельный кабинетта эшли. Кешеләр күп чиратта тормыйлар. Физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен дә уңайлыклар булдырылган ял һәм уен зоналары бар. Ана һәм бала бүлмәсендә Рөстәм Миңнеханов белән Михаил Мурашко игезәк кызларның хәлләрен белеште. Бу Алия, Альфия. Ансы? Альфия. Альфия, Алия, Альфия. Шортлар әлбәт монда. Игелекле балаларыбыз. Бәхетле китерсен. Әлеге бинаны 2 катлы иске сырхаухана урынында 1 ел эчендә торгызганнар. Эшләр сәламәтлек саклау илкүләм проекты буенча алып барыла. Төзелешенә республика һәм ил бюджетыннан 680 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бирдә көненә 180 баланы кабул итә алалар. Кирәк икән 400 кешегә хезмәт күрсәтеп була. Хәзер без галокамерда, аны әле шулай ук тоз бүлмәсе дип тә атыйлар. Монда сулыш органнары авырулары булган балаларны дәвалыйлар. Бу республиканың медицина оешмалары өчен зур яңалык, чөнки моңарчы сырхауханәләрдә мондый бүлмәләр булмаган. Дәрвишләр бистәсендә 11565 бала яши. Элек алар 6-нчы хастаханәнең 2 филиалында дәваланган. Кайбер белгечләргә шәһәр үзәгенә барырга туры килә. Хәзер исә табибларның барысы да бер урында кабул итә. Кичкенә иде, коридорлары тар, балаларга уйнарга урын юк. Бер-беребезгә беребез кагылып, сугылып йөридек. Монда бәләкәч республика программасы буенча бушлай сөт продуктлары бирү үзәге дә бар. Тәүлек әйләнәсе травматология пункты эшли. Рүзәл Шарипов, Рәмзли Гарипов, Яңа Гасыр каналы.